Исәмесез, хөрмәтле җитәкчеләр, кадерле милләттәшләр. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые участники съезда. Кытай һәм татар чыганаклары дәлилләвенә караганда, Синьцзянда татар сәүдәгәрләре һәм коммерсантлары 19-нчы гасыр уртасында күренә башлый. Инде 19-нчы гасыр ахырында Кытайның Синьцзян регионы барлык ире шәһәрләрендә татарларның сәүдә итү урыннары була. Кытай иленә барып урнашкан бабаларыбыз заманында Кытайдан Европага үтүче урта гасыр сәүдә юлы, Бөек Ифәк юлы аша Кытай, Урта Азия һәм Европа илләре арасында сәүдә карваннары белән атлар, сарыклар, алтын, коралл, ефәк һәм башка товарлар белән сату иткән. Алар сату итүдән тыш, тире эшкәртү һәм нефть эше белән шөгыльләнгәннәр. Һәм дә Бөек Ифәк юлының сәүдә, икътисади һәм социаль-мәдәни багланышларының үсешендә зур роль уйнаган. Бүгенге көндә Русия-Кытай хезмәттәшлеге актив үсә. Һәм Татарстан, Россия регионнары арасында Кытай белән аралашу буенча лидер булып бара. Кытай Халык Республикасы җитәкчесе Си Цзиньпиннең тәкъдим иткән Атлантикадан Тын океанга кадәр бердәм икътисади киңлек булдыруга багышланган «Бер поезд, бер юл» инициативасы бүген бөтен кешелек дөньясыныкы дип билгеләнде. Европа, Азия һәм Американың 50-гә якын илләре бу проект белән кызыксына. Кытай тәкъдим иткән идея гади. Уртак көч белән Азиядан Европага борынгы Ефәк юлга охшаш диңгез һәм тимер юл маршрутларын төзү. Россия «Бер поезд, бер юл» зур күләмле проектның иң актив катнашучыларының берсе. Чөнки ул Кытай Европа арасында иң кыска юл булачак. Һәм менә нәкъ ул сәүдә һәм инвестиция үсешендә менә дигән мөмкинлек булып тора. Без яшәгән Синьцзян автоном районы Үрümçi шәһәре бүгенге көндә Үзәк Азия һәм Россия эшмәкәрләре өчен инвестицион эшчәнлек һәм Кытай товарларын импортлау мәсьәләләре буенча эшчәнлек һәм сөйләшүләр алып бару өчен төп мәйдан булып тора. Кытайда яшәүче татарлар илебездәге 56 милләт арасында иң аз санлы халыкларның берсе. Бүгенге көндә Кытайда татарларга карата хөрмәт һәр адымда чагыла. Милләттәшләребез анда толык хукук белән үзләренең тарихларын, тамырларын, милли үзаңын саклап яшәү бәхетенә ирешә. Кытай хөкүмәте без татарларның Кытайда иң аз санлы милләт булуына карамыйча, безгә төрле өлкәләрдә яхшы сәясәт күрсәтә. Безгә телебезне, мәдәниятебезне саклап калуыбыз өчен һәрвакыт ярдәм итә, тырыша. Милләттәшләребез арасында ил күләмендә танылган эшмәкәрләр, сәүдәгәрләр дә бар. Кайберләре Кытай иленең хәзерге вакытта дөнья күләм икътисади сәүдә мөмкинлекләреннән файдаланып, Алтын Чишмә, Агыйдел, Алзат кебек татар исемнәре кушып компаниялар ачты. Мин үзем дә Кытай белән Россия өлкәсендә, сәүдә өлкәсендә эшлим. Опыт работы за последние 5 лет по предоставлению услуг работы с Китаем показал результат о том, что большинство предприятий малого бизнеса, работающих в разных отраслях, инвестиция, медицина, строительство, торговля и так далее, не имеют представления, как правильно выйти на китайский рынок, а также правильно ведения бизнеса с китайскими партнерами. Выявлено отсутствие связующего звена между китайским и татарстанским бизнесом по вопросам регулирования взаимоотношений в успешном развитии бизнеса сторон. В этой связи наша компания пришла к выводу о необходимости создания китайского делового центра «Саудагар». Китайский деловой центр «Саудагар» представляет собой многофункциональный офис, расположенный в городе Казань, призванный стать площадкой для эффективного взаимодействия представителей российского бизнеса и бизнесом Китая. Основные направления китайского делового центра «Саудагар» для бизнеса. Первый. Консультация и сопровождение по продвижению продуктов в Китае. Второй. Поиск китайских партнеров и инвесторов для решения производственных, торгово-закупочных, транспортно-логистических задач российских предприятий. Помощь в выходе на рынок Китая, расширение экономических связей через китайский деловой центр. Встречи с представителями бизнес-сообщества Китая. Деловые поездки в Китай, участие в выставках и ярмарках. Получение эксклюзивной информации о рынке Китая в интересующей сфере. Кроме того, китайский деловой центр «Саудагар» позволит оказать услуги, представленные на нашем сайте. В Китае российские продукты считаются экологически чистыми и безопасными, что очень важно для жителей мегаполисов, следующих за питанием. Российские товары постепенно входят на рынок Китая, но продукции из Татарстана практически не представлена, но очень мало.
Пользуясь случаем, предлагаю открыть торговый дом «Татарстан» в Китае, где будут представлены все татарстанские предприятия, заинтересованные в продвижении своей продукции в Китае. Мы со своей стороны готовы оказать содействие в продвижении национальных товаров и услуг. Biz endi bir necha yil butun dunyo tatar ishmakarlarini yordam etuv assotsiatsiyasi bilan birga bek aktiv ishlaymiz. Har vaqt tig'iz aloqada turamiz. Bizga turaklar orasida xizmatdashlikni aktivlab o'stirishga kerak. Bigirakda biz Sinjan Uyg'ur avtonom rayon vakillari, Rusiya tubaklari ham chet ellarda yashovchi tatar ishmakarlari bilan xizmatdashlikni kengaytirishga shart bo'lamiz. Biz sizga g'oyat zo'r qiziqishni bilan qaraymiz. Bizda aralashuvning zo'r potensiali bor. Xizmatdashlik qissalarida keng perspektiva ham oshib kelajak bitadi deb ishonamiz. Butun dunyo tatar ishmakarlarına yardım etuv assotsiatsiyasi yordami oshib, dunyoning turli joylarida ham Tataristonda yashovchi ishmakar millatdoshlarimiz bilan savdo o'tkazishda ilm-ta'limimizni tag'inda nurg'unimiz deb ishonamiz. Biz o'z yog'imizdan Xitoyda yetishtiruv o'tkazishda murojaatlarni o'targa hozir. Alga tabada mumkinliklar bo'lsa, sizlar bilan Xitoy tatarlari orasida turli ülkelerde xizmatdoshlik, do'stlik ham birdamlik o'rnatsak edi degan tilakdamiz. Tatariston prezidenti minglab o'tgancha Xitoyda yashovchi tatar diasporasi vakillari Xitoy bilan savdo iqtisodiy xizmatdoshlikni o'stirish uchun yana aradashdilar. Albatta, Xitoy bilan ishlash uchun eng o'ng'ay, eng yengil yo'l o'zimizdan tatarlar aşağı etuv. E'tiboringiz uchun zo'r rahmat.